Азмы қаққанны вә соққанны көтердім мен ятим. Азырақ үстірді сыйпап тик маңлайымнан милләтем. Бу көнне Тукай кабре янына халык җыела. Язучылар, шагыйрьләр, сәнгать әһелләре, аның иҗатын яратучылар. Быел бөек шагыйрьне искә алу көне Рамазан аена һәм Җомга көненә туры килде. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Дөрестән Абдулла Тукай безнең өчен каягына булсак та, дөньяның кайсы урында булсак та, ул безне милләтебезне берләштерүче символ булып тора. Башка халыкларга катышым юк. Бүтән милләтләрдә юк кайгым. Мин туялмам җырлап үз халкымны. Мин туялмам җырлап Тукайны. Ул үз шигырьләрендә генә түгел, аның эшен дәвам итүчеләрнең иҗатында да яши. Бүген Тукай исемен мәңгеләштерү юнәлешендә тагын бер адым ясалачагы да билгеле булды. Киләчәктә Казанда туган тел шигыренә һәйкәл куярга җыеналар. Ул милли китапханә каршысында Казан елгасына төшә торган ул һәйкәл генә түгел, хәтта менә шундый ансамбль, шундый композиция, теге менә ярга төшә торган безнең уебызча шулай булырга тиеш. Шагыйрьнең рухы саклана торган иң мөһим урыннарның берсе Тукай музее. Ул моннан 36 ел элек ачылган. Биредә шагыйрьнең фотосурәтләре, шәхси әйберләре, әсәрләре саклана. Сүз уңаеннан музейда ел саен 40 меңнән артык кеше булып китә. Бүген биредә дә шагыйрьне искә алалар. Зал шыгырым тула. Тукай әсәрләрен танылган артистлар һәм яшь иҗатчылар башкара. Тумыш менә авылдан булгач, бигрәк тә инде авыл темасы миңа якын. Менә җырлаган вакытта да авылымның бөтен агачлары, табигате, саф чишмәләре, билгеле Тукай да шулай бөтен күңеленнән кичереп язгандыр шигырьләрне. Беләсезме, ул безнең бит даһи шагыйрыбыз, бөек шагыйрыбыз. Чөнки аны бер кайчан да онытырга ярамый. Апрель Тукай ае. Шагыйрьне искә алу моның белән генә бетми әле. 26 апрель аның туган көнендә бик күп чаралар көтелә. Ул көнне инде гадәт буенча Тукай премиясе лауреатлары да билгеле булачак. Быел аңа дәгъва кылучылар башка еллар белән чагыштырганда күбрәк. Барысы 19 кеше. Илгиз Шакуров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.